أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhtaram Müslüman kardeşler. Eğer de kişi birer нәрсә җыя башласа, яки үзе турында гына уйлый башласа, саран булса, ул кеше турында әйтәләр бигрәк нәфисле икән диләр. Татар телендә нәфис дигән сүз ул күбрәк кагыла менә шушы саранлык һәм кымсызлыкка. Ләкин ислам динендә нәфис дигән сүзнең мәгънәсе тирәнрәк. Бу безнең инстинктлар дигән сүз. Ягъни кешенең табигать тарафыннан, мәсәлән, тумыштан бирелгән нәрсәгәдер тартылышы, омтылышы аның нәфис дип атала. Мәсәлән, ул ашарга ярата, нәфис. Я булмаса, әлеге дә баягы акча җыярга ярата, нәфис. Кызларга битараф түгел, нәфис. Менә шушы хисләргә нәфис дип атала. Менә бу хисләрне безнең ничек җиңәргә? Бер яктан караганда бит ислам дине безне нәкъ шушы нәфисебез белән көрәшергә өйрәтә. Хәтта шундый бер хадис тә бар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям дошманнарны җиңгәч, ягъни мөшрикләрне җиңгәч, әйтә, без кечкенә дошманыбызны җиңдек, хәзер зур дошманыбызны җиңгәсе калды ди. Инде сахабалар гаҗәпләнеп, кем соң ул безнең зур дошманыбыз дигәч, моннан да зуррак нинди дошман булырга мөмкин дигәч, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтә, нәфисебез ди. Ягъни үзебезнең булган хисләребез. Шуннан да кай вакытта дошманга каршы торырга җиңелрәк, үзеңнең теләкләреңгә караганда. Мәсәлән, син ашыйсың, симерәсең, нәфисеңне тота алмыйсың. Тәмлерәк ризык күрсәң, кул үзеннән үзе сузыла, авызга үзеннән үзе керә, шуннан соң инде син туктый алмыйсың. Үзеңне җиңгә алмыйсың. Хәтта кайбер менә шушындый кешеләр әйтәләр, аш казанымны кистереп, операция ясарга инде әллә дип. Я булмаса, дарулар эчәргә кирәк дип, бәйләп куйыгыз мине дип тә әйтәләр. Хәтта шул ук, мәсәлән, наркоманиядә кеше бит үзенең нәфисен җиңгә алмый. Аның, мәсәлән, хисләре, нәфисе бәйле шушы билгеле бер препаратка, ул аның аркылы ләззәт ала. Һәм шушы әйберне, препаратны күргәч, ул инде туктый алмый. Калтырый, кулы сузыла, ала, куллана. Мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям нәфис белән көрәшүнең бик яхшы безгә ысулын өйрәтә. Ул әйтә, сезнең нәфисегез ди, мин килгән әйбергә буйсынсын ди. Сез иман китермәячәксез, нәфисегез мин килгән әйбергә буйсынмыйча ди. Ягъни, мөхтәрәм кардәшләр, нәфисне аны басып булмый, бетереп булмый. Мәсәлән, кызларга карап тору ул безнең өчен ләззәт бирә, мәсәлән, ирләргә. Бу хисне бетереп булмыяны нишләтсәң дә. Читкә карасаң да шулай бит, матур кыз килеп чыгу белән барыбер син аңа карап хозурланасың. Ләкин Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтә, менә шушы нәфисегезне ди буйсындырыгыз мин килгән әйбергә. Мәсәлән, икенче бер хадисендә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтә, әгәр дә ир кеше үзенең хатынына ризалык, канәгатьлек, саклану белән караса ди, аларның икесеннән дә гынахлары төшә ди. Ягъни урамдагы, мәсәлән, кызга карасаң, сиңа гынах истәлә, үз хатыныңа матурлыгына, чибәрлегенә карасаң, синең гынахларың төшә ди. Менә бу, мөхтәрәм кардәшләр, нәфисебезне Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям алып килгән әйбергә, дингә буйсындыру. Шул ук кымсызлык хисе. Мәсәлән, без әйбер җыярга яратабыз, җыю хисе бар бездә. Моны бетерергә кирәкми. Ләкин акча җыю урынына, саранлану урынына, мәсәлән, син җыярга мөмкинсең саваплар. Җый намазлар көне буена. Җый уразалар ел буена. Җый, мөхтәрәм кардәшләр, изгелекләр. Мәсәлән, садака биргәнеңне җый. Мәсәлән, әгәр дә бер кеше садака бирергә җыена икән, син саранланып, аны узып алдан бир. Саран бул шушы эштә. Кымсыз бул шушы эштә. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, безнең шушы нәфисебез, инстинктларыбыз безгә дөньяда яшәргә җиңеллек бирәчәк. Ягъни изгелек кылырга җиңеллек бирәчәк. Шуңа күрә дә бу хисләрне бетерәм дип гомерен әрәм иткән кеше ул юк-бар белән шөгыльләнә. Ахыр чиктә барыбер җиңә алмый ул аны. Ләкин шушы хисләрен дөрес юнәлешкә бора белгән кеше, нәфисен дөрес юнәлешкә бора белгән кеше, менә бу кеше тақва, захид, шулай бит дөньядан ваз кичкән дип әйтик, зур бер гыйбадәт кылучы галимгә әйләнә.
Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.